Эфирда хәерле көн Татарстан тапшыру. Безгә җиңү алып килүчеләрнең берсе Гали ага Гарифуллинга күптән түгел 99 яшь тулды. Картайдым дип өйдә утыра торучылардан түгел ул Гали бабай. Көн сайын хәрәкәттә. Бер гасыр диярлек гомер кичергән сугыш ветераны Гали ага Гарифуллин белән якынрак таныштыру өчен сүзне хәбәрчеләребезгә бирәбез. Гали Гарифуллин Ярдәм мәчете мәхәлләсендә гомер итә. Тумышы белән Кукмара районының Аты авылыннан. Сугыш башланганда Гали Гарифуллин Тамбовта хәрби лагерда була. Бик күп бәрелешләрдә катнашырга туры килә. Смоленск урманында чолганышта калып әсирлеккә төшә. Әсирлектән кача, чолганышта калу сәбәпләрен сорап тилмерткән махсус бүлек хезмәткәрләре тикшерүеннән дә исән-сау котыла. Сталинград, Украина, Белоруссияны азат итүдә катнаша. Бөек Ватан сугышында күрсәткән батырлыклары өчен сержант Гали Гарифуллин Дон ордены, Кызыл йолдыз, шулай ук Ватан сугышы орденнары белән бүләкләнә. Мин барсында да катнаштым. Мин как раз каторойдайым. Мин алганнар сразу мин сугышка эләктем. Барсына туры килде. Карпатында да булды, Чехында да булды, Германияда да булды. Мин бөтенсенә дә туры килде йөрергә. Сугыш беткәч авылга кайтып төпләнә, өйләнеп җибәрә. 75 ел бергә яшәгән хәләл җефете Мәрьям белән 4 бала тәрбияләп үстерәләр. Балаларым бар, берсе Чаллыда, архитектор. Бер малаем монда врач, заслуженный врач, терапевт. Ярдәм мәчетенә Гали бабай җәяү килеп йөри. 5 вакыт намазын калдырмаска тырыша. Туган көне булган көнне дә Гали бабай мәчеткә намаз укырга килгән иде. Көннәр битә, бөтен шушы мәчеткә йөрибез әле. Шулай ниләргә поликлиникага йөрибез, лечениеләр алабыз. Карыйлар. Ярдәм мәчете имам хатибы Илдар хәзрәт Баязитов Гали бабайны ифтар вакытында котлап, аңа ислам динен рухи әхлакый торгызуга өлеш керткән өчен медаль тапшырды. Аның белән беренче тапкыр танышканга 18 ел тулды. Мин Сөләйман мәчетендә эшләгән вакытта ул әле тегендә барып безгә мәчеткә садака тапшыра иде. Шушы хәзердә вот шушы беренче көннән, шушы ярдәм мәчете ачылышыннан беренче көннән ул бик актив катнаша бөтен намазларда. 100-нче яше белән баручы сугыш ветеранын котлап үз бүләкләрен тапшырырга Рамазан чатырына махсус килүчеләр дә бар иде. Конечно, было большое искушение подождать год и отметить столетие. Гали агайга 100 яшь тулганны да көтеп торырга мөмкин иде дә. Дөньяның ни булмавы бар, шуңа быел котларга булдык. Гали агай бит ул бер гасырлык кеше. Тормыш мәшәкатьләренә бирешми, яшәү ямен белеп гомер итә. Кешеләргә ышанычын да югалтмаган. Үрнәк ул безнең өчен. Теплоту к людям. Это человек-образец. 99 ел яшәп, уйлап карагыз, бер гасыр дигән сүз бит инде. Мәчеткә җиреп, намаз укып, уразага басып, иманга басып, ул безгә бик үрнәк кеше. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләдән аңа сорыйбыз бүген көндә тазалык салык. Алда көндә шулар безгә үрнәк булып яшәсен инде. Гали бабайга карагач, картлыкның да сокланып туймаслык үз яме бар икәненә ышанасың. Иликон дигән заводта приорлар, космоска чыгып приорлар эшләдек диләр. Алда да бит яраттылар, почетный тактада тордым гел. Арда нормальный. Зарланырлык бер нидә юк, Аллага шөкер. Гали бабай бер кайчан да зарланмый. 99 яшеңдә дә аяк-кулларың йөреп, авырткан җирең булмаганда, чыннан да нигә зарланып торыргасың әле?